2 сентябрда яшь армиячылар сугыш ветераны Михаил Фирсов янында булды. Бу очраклы түгел, чөнки Михаил Фирсов 1945 елның 8 августыннан 2 сентября кадәр барган Япон сугышында да катнаша. Әлеге озын сугыш елы үткән ветеранны котларга район ветераннар советы рәисе Геннадий Халиуллин, хәрби комиссарияттан Александр Гурьянов, Форпост клубы җитәкчесе Алексей Алексеев һәм яшь армиячылар килде. Ветеран кунаклар килүгә бихуш калып, сугыш хатирәләре белән уртаклашты, яшь армиячыларга кызыклы мизгелләрен сөйләде. Ветеранга истәлекле бүләк тапшырылып, аңа хәрби җырлар җырланды. Михаил Антонович, разреши мне вот такой вот небольшой подарок тебе дать. Спасибо большое. Не забывайте. Пусть тебе напоминает о нашей теперешней встрече. Спасибо. Совет Япон сугышы ветераны Зәйдә 2 кеше исәпләнә. Бу көнне кунаклар ветеран Әхтәм Латыпов янында да булып, аның күңелен күрделәр. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.